Hayırlı kеш эфирде яңалыклар, студияда мен Рима Абзалова бүгінгі шығарылышта. Жиз қыңғырау маңнарында өткеннің тауышлары, традиция яңара, Мүслімде жиз қыңғырау маңнары исемле бәйрәм узды. Жерлік башлыклары хисап тута, сұраулары булмау, барысы да әйбәт деген сүзме? Ауыл жиыннарынан безнең репортаж. Ковид кына җитмәгән, яшьүр һәм надүләр дерматит таяный. Табиблар уяу булырга инде. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Мүслимдә Жиз қыңгырау маңнары фестивале үтте. Чарада район үзешчәннәре һәм фольклор ансамбльләр чыгыш ясады. Төрле уеннар, бәйгеләр оештырылды. Ярминкә гөрләде. Чараның кульминацион моменты Жигуле атлар парады булды. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Ярминкә фестиваленең төп атрибуты атлар булды. Татарга ат беренче мәхәббәте кебек кадерле дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Мүслимдә соңгы елларда татар токымлы атларны үрчетә башладылар. Бу аңлашыла да. Татар атлы, ат татарлы булырга тиеш. Бабайларыбызның, әтиләребезнең тормышлары ат белән бәйле. Ат бит инде ул эшли торган гына хайван түгел, ул түземлек ни хайван гына түгел, ул тәрбия чарасы да. Аның янында булсаң, ничектер күңел тынычланып куя. Ул безнең тормыш белән инде бәләкәйлектән бик тыгыз бәйләнгән. Бүген атлар күргән кешенең күңелен нишкәрми калмый торгандыр. Бу әле нишкәрү генә түгел, халкыбызда горур хисе дә уята. Шуңа күрә халкыбызның менә шушы йолалары, шушы гадәтләре, шушы конкурста файдаланган менә шушы матур сифатлар бәйрәмнәребезне генә бизәп түгел, конкурсыбызга да керә икән, бу һич кенә дә артык булмас. Бик күңелле. Без яшәгәндә бу фестивальне 8 март чирларында кышны озату дип шундый бәйрәм бар иде. Һәм анда шулай ук пар атларга утырып йөри торганнар иде. Традицияларны саклануы, шулай искә төшерүе бик яхшы дип уйлыйм. Татар халкы безнең элек-электән үк менә атлар яраткан, атлар тоткан, аларның без төнендә хәрәкәтләнүе дә шу ат белән булган. Шу атларны хөрмәт итү безнең элек-электән килә. Бу бәйрәм безгә бик ошый. Елда шулай кабатланып торса иде. Халык үзара аралашып, әзрәк үзебезнең груп гадәтләребезне унытмасак иде. Авыл җирәкләре кунакларны сыйлы табыннар белән каршы алды. Бәйрәм яңа ел тамашасын хәтерләтте. Төрле әкият персонажлары, убарлы, кармалайлары, елның символ юлбарыслар сабыйларны куандырып, төрле уеннар уйнатып йөрде. Ярминкә герли, бәйрәм герли, һәм безнең бүгенге чарабызның исеме Жиз қыңгырау маңнары фестивале. Моны инде без шундай форматта билгеләргә бәйрәм итәргә дип планлаштырылган ди ярминкә. Һәм инде шушы чараның төп фишкасы дип әйтик инде ул атлар. Менә минем белгәнемчә инде шушы бу атлар бәйрәме без бәләкәй чакта ук колхоз урамында оештырылган иде. Анда хәзер нинди оешма икән истә түгел. Шунда атлар тройкалар бәйрәмнәр үткәрәләр, парк буенча әйләнеп җирләре, ишәр ат булатырган атларда бик матур күңелле үтә торган бәйрәмнәр. Без инде мин белгәнчә инде анда атлар торагы бар инде, анда атлар булгандыр инде, безнекеләр дә инде авыллардан күбрәк килгәннәр инде. Без бәләкәй чакта булгач, хәтта бик истә калмагандыр инде. Әтиләре сөйләү буенча атлар торагы бар дип сөйлиләр иде. Заманнарда кызларны паратларга урлап алып киткән булганнар инде. Biz de şu matur гадәтне кертәбез менә бүген. Халык күрсен, белсен, әз генә булса да истәренә төшерсеннәр. Мондый бәйрәмнәрне Жиз қыңгырау бәйрәме бит, атлар менә яңа үтеп китте. Бу күбрәк алулар өчен түгел инде менә балалар, аныклар өчен чыгабыз. Мондый бәйрәмне шулай матур итеп уздырганнар өчен хөкүмәтебезгә әйбәт инде. Жалагайланып яңгырамасын. Мондый бәйрәмнәрне бик кирәк дип саныйбыз. Минем әткәй мәрхүм атлар караучы иде. Аның бер аты бөтенләй безнең сараебызда яшәде. Гомумән без кичкенәдән үк атларга һәм атларга карата мәхәббәт белән тәрбияләнеп үскән балалар. Жиз қыңгырау маңнары дигән бәйрәмгә күпме халык җыелган. Бәйрәмнәребез матур үтсен, атларыбыз исән сау булсын. Гел шундый матур бәйрәмнәр гөрләп торсын безнең мөселмәнебездә. Безнең бөтен татар халкы үзебез һәр вакытта атлар яраттык. Атлар безнең уңкылыбыз инде. Илгелектән безнең әтиләр, бабайлар ат яратканнар, ат караганнар. Менә соңгы вакытта, конечно, алар кимеделәр. Ну, әле менә безнең дәвр халкы менә һаманда тутарга тырышабыз атларны, карарга тырышабыз. Ул дәрт бирә, һәр бер кешенең менә күңеленә бирә инде. Яратып карасаң атны, үзе дә сиңа карап ярата инде ат сине.
Жискыңгырау моңнары фестивалына тройка Октаныш районынан ук келген иде. Фестивальны Муслим от спорты мәктәбендә шөгыльләнүче кызлар ачты. Банык урамыннан гырур атлап килгән атларны спорт мәктәбе укучылары Азалия Вәлиева һәм Шулпан Янгирова ерләгән иде. Алар артыннан Түбән Табы, Мәлләтамак, Вәрешбаш, Симәк, Әмәкәй, Октябрь, Метрей, Исәнсеп авыл җирлекләреннән җигүле атлар чыкты. Атлар парадын Аргамак спорт мәктәбенең Будулай кушаматлы поние төгәлләде. Гармун тартып, бала чагалар утыртып урам әйләнгән атларга сокланмаган кеше булмагандыр бу көнне. Мин бүген иртән иртүк җыенып чыктым, менә от бәйрәмнәренә карарга дип. Халык бик күп җыелган, бик күңелле. От заводлары авылларда да бар иде, ниләрдә дә бар иде, от табарлары бик күңелле инде аларга. От арбаларына утырып йөргән чакларда булды инде. Мәлләгә укырга барганда да шулай от арбасы белән әтиләр илтеп куя торган иде. Халкыбыз гомер буе атларга табынган, атларны яраткан. Ул аның ничектер бер канаты кебек тоелган. Шуннан да сөйгәндә бит ир ат диләр. Ирләребезне, егетләребезне дә ат белән, аның матурлыгы белән, гайрлеге белән, көчлелеге белән, тәвәккәллеге белән чагыштыралар. Без бу фестивальне үткәргәнгә бик шатбыз. Бу элек без яшь вакытларда гел була иде, март аенда 3 ат белән, кыңгыраулар белән, шулай һәрбер авылдан килә торганнар, атлар бик күп була иде. Бик күңелле була иде. Дәвам итсен шулай. Без бик канәгать. Атларны бик яратам мен. Яшьтән атлар белән үстем мен гел. Армияга киткәнче ат үстендә тордым. Ondan sonra indi armiyadan kaçmış atlarını bir görülmedim. Sadece resimde gene görem atlarını. Şuna göre atlar mı, şu atlarını götürüp kalan şop. Yurtaklar mı alır, şopuşlar mı altına gelmeyeyim bunu kendimle. İşenimin bulsunlar, işenimin dursunlar, attık kankçılarını min ödüm yaratan. Атлар катнашында бәйрәмнең күңелгә якын булуы бәхәссез. Аты барының дәрте бар дип юкка гына әйтмәгәннәр. Фестивальне оештыручылар бәйрәм традициягә әйләнәчәк дип белдерде. Ел саен кышкы чорда үткәреләчәк атлар парадын, уен, көлке, җыр биюле бәйрәмне сөенеп каршы алырга язсын. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Кырашшуран һәм Вәрешбаш авыл җирлекләре узган елгы эшчәнлеккә хисап тотты. Әлеге чарада район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов, прокурор ярдәмчесе Илвир Бәхтиев, үзе хастаханә, пенсия һәм эчке эшләр бүлекләре, ветераннар советы, Август Мөслим һәм Гринта җәмгыятьләре вәкилләре дә катнашты. Кырашшуран авыл җирлегендә пай өчен түләү алмый калучыга җәмгыять вәкиле мәсьәлә Росреестр дәрәҗәсендә хәл ителә дип җавап бирде. Ташчылга авылында медпункт эшләми. Татшуран төп мәктәбе директоры Венера Шаева чыгышыннан күренгәнчә, укытучыларның 75% җирле кадрлар. Узган ел җирлектә үзара салым 700 сумнан 92% күләмендә җыелган. Быел аны 1000 сумнан җыярга карар кылганнар һәм бер өлешен су белән тәэмин итү максатына юнәлтәчәкләр. Ташчылга авылына бу кагылмый. Район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов район тормышы белән таныштырып, алдагы бурычларга тукталды, сорауларга җавап бирде. Халык саны аз булу сәбәпле Кырашшуран ягына асфальт юл көтелми. Җирлек халкы быел өлкәннәргә игътибар җитенкерәмәве, салам янгын сүндерү машинасының кирәклеге хакында җиткерде. Шушындый ук җыелыш Вәрешбашта да үтте. Вәрешбаш авыл җирлеге вазифаларын башкаручы Зөлфия Галиева чыгышыннан соң Иске Вәреш авыл мәдәният йорты директоры Айгөл Ганиеваның доклады тыңланды. Вәрешбаш мәчете имамы Сәхибҗан Бәдретдиновның үтемле вәгазь белән сугарылган чыгышы да тыңлаучыларның игътибарын җәлеп итте. Урыннардан сорау бирүчеләр, чыгыш ясаучылар да авыл мәнфәгатьләрен күздә тотып сөйләде. Мөнира Арсланова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Алышакмак авыл җирлеге 2021 ел нәтиҗәләре буенча районда 1нче урынга чыккан. Русшуган авыл җирлеге әлеге рейтингта 3нче урында. Халык белән нәтиҗәле эшләү өчен Русшуган җирлеге республикада 1нче урынга чыкты һәм диплом белән дә бүләкләнде. Русшуган һәм Алышакмак авыл җирлекләрендә узган җыеннардан безнең репортаж. Русшуган авыл җирлегендә 545 кеше яши, 232 хуҗалыкта 300дән артык эре тирлек асрыйлар. 4 фермер хуҗалыгы, 18 үз мәшгуль бар. Үз мәшгульләр төзелеш, ремонт, тегү эшләрен башкара, чәчтараш хезмәтен күрсәтә. Юлларны карап тотуда аларга йөкләнгән. В том числе в 2021 году самозанятыми гражданами были выполнены следующие работы. Это зимнее и летнее содержание дорог, скос травы. На территории поселения функционирует школа, детский сад, дом культуры, сельская библиотека, почта, 2 ФАПа, церковь. В селе действует 1 общеобразовательная школа. В 2021-2022 учебном году в
В школе обучаются 35 учеников в 7 классах комплекта. Юлларны карап тоту үзара салым хисабына башкарыла. Узган ел юлларга гравий җәелгән, экстрим парк ясалган, аның кыймасы тотылган. Шунда ук балалар мәйданчыгы да эшләнгән. Быел үзара салым хисабына күпер ремонтлау планлаштырыла. Юлларны төзекләндерү, кышын кардан чистарту, урам утларын алыштыру да үзара салым хисабына башкарыла. Парк, каток, да, ведь у вас. Это же все своими руками. Я говорю, что-то, борта не похожи на наши, на татнефтевские. Они говорят, ну это не Татнефть, это вот население сделало своими силами. Вот за счет самообложения, да, то есть, село очень сильно изменилось за последние даже годы. Я же с 16-го года работал, и это все благодаря вот той сплоченной мощной работе вас. Жиында районның кураторы Татарстан Республикасы буенча медицина социаль экспертиза бюросының баш эксперты Ригель Низамов та катнашты. Вы сами все лучше меня видите, как здесь Муслимово такой прекрасный райцентр, такой здесь зеленый, ухоженный, благоустроенный. Очень много сделано в самом Муслимово по всем планам, по всем проектам, то, что касается освещения, то, что касается строительства, ремонта, школы, сады, все прекрасно. Такие большие праздники проводятся, как Рождество, Крещение, Пасха, Масленица на районном уровне у нас проходит. В спорте очень активно, да, волейбол у нас особенно процветает, и ребята тоже участвуют во всех районных мероприятиях. Сейчас идет зима, у нас, слава богу, все хорошо очищается. Знаю, что во многих поселениях есть проблемы с водоснабжением. У нас таких проблем нет. У нас в каждом доме свои личные скважины. Вот прозвучали жалобы по освещению, но также этот вопрос решаем. Как только будет средства, все закупим, лампы установим. Иң бер чыганы халык саны кими. Соңгы 5 елда 52 кеше вафат булган, 13 бала туган, 27 кеше күчеп киткән. Алачакмак авыл җирлегендә дә шул ук хәл. 5 ел эчендә халык саны 45 кешегә кимегән. Авыл район үзәгенә якын урнашкан. Шул сәбәпле район үзәгенә йөреп эшләүчеләр, авылда калучылар бар әле ди Алачакмак авыл җирлеге башлыгы Илнур Габидуллин. Авыл хуҗалыгына килгәндә узган ел 7нче урыннан 2нче урынга күтәрелгәнбез. Монда сөт җыючыларның сәламәт конкуренция саклап, сөт бәяләренең артуына сәбәп булмый калмагандыр. Крестьян фермер хуҗалыклары үз эшләрен тырышып алып баралар. Һәм җирлек үсешенә дә даими үз өлешләрен кертәләр. Узган елгы кырлык кына мал азыгына кытлык китерде. Алачакмак авыл җирлеге 2021 ел нәтиҗәләре буенча районда 1нче урынга чыккан. Эшмәкәрлек буенча җирлек 2нче урында. Авыл эшмәкәрләренең күпчелеге сәүдә, йөк ташу белән шөгыльләнә. 9 авыл советы арасында 1нче урын. Бу бик югары дәрәҗә. Тем более 17нче урыннан башлап, шулай бит инде 1нчегә күтәрелгәч, 1 ел өчен бик зур скачок. Теләгем шул, чөнки 1нче урын ул бит матур ana өчен түгел, анда бөтенләй бер исәпләнә. Урамнар чисталыгы ничек, культура, мәктәп ничек. Халык көнкүрешеннән канәгать, урамнарны яктырту, су белән тәэмин итүдә проблемалар юк. Халыктан да сораулар яңгырамады. Җирлек башлыгы бу аны ремонтлауда ярдәм итүне сорады. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Исәнсев һәм Үрәзмәт авыл җирлекләрендә халык җыеннары узды. Исәнсев җыены халыктан кергән сораулар күплеге белән истә калыр мөгаен. Халыкның тузанын кагып, әйтәсен әйтеп, ачыклыйсы мәсьәләләрне кабыргасы белән куюы элеккеге җыелышларны хәтерләтте. Үрәзмәт җирлегендә киресенчә, җыен бик тыныч үтте һәм сораулар да яңгырамады. Авылларда узган соңгы җыеннар халыкның тузаннарын кагып, әйтәсен әйтеп, ачыклыйсы мәсьәләләрен кабыргасы белән куя торган җыелышларны хәтерләтте. Исәнсев авыл җирлегендә узган җыеннан шундый фикердә кайттык. Башка еллардан аермалы буларак, Тотбүләр мәдәният йортына халык күп җыелган иде. Халык көнкүреше яшәеше өчен борчылып, район җитәкчелегенә авылда булган проблемалар хакында сөйләде. Яңа Сөйт авылында бүгенге көндә клуб мәдәният йорты юк. Яшьләребез әле авылда бар, алар кичләрен кая барга белми аптырап ириләр, әгәр дә инде аларны җыеп укыту, уеннар, кичәләр оештыру өчен бина булдырылса, бик рәхмәтле булыр идек. Бүгенге көндә клуб җимерек хәлдә тора. Аның авылыбызның матур табигатен ямсызлап, хәрабә хәлендә тора ул. Тотбүләр авылында рәхәтләнеп яшәргә була, зарланучылар да бар инде. Ансыз булмай. Авылда яхшы клуб, матур итеп ремонтланган мәктәп, балалар бакчасы, барда эшли фельдшерлар,
давалыйлар инде барысында тағы нәрсе айтыргенде. Үйлерде шулай юллар әйбәт, ерерге элек юллар кылышарга да булмай торган яз көннәрендә. Жиында Иске Сәйет авылының Зеленый урамына ремонт керек булуында әйтте авыл халкы. Исенсев авыл җирлеге башлыгы үзара салым акчаларын һәр авылның үзенә кулланачагын белдерде. Үрәсмәт авыл җирлегендә җыен гадәттәгечә тыныч узды. Җирлек халкы бер генә проблемалы мәсьәләдә күтәрмәде. Бүләк авылы халкы өстәмә гравий һәм таш салып юл күтәртергә исәпли. Ник дигәндә кышкы бураннар юлда тоткарлыклар тудыра. Отлар янып тора, сулардан үзелгән юк. Безнең инде җирлек башлыгы бик тырыш дип әйтергә кирәк, ул ял көннәрендә үзенең трактор белән эшләп ала, менә җәй көннәренә бигрәк ни баса, чүп баса, ул чүпләрне чаба, ул башка техникалар җитешмәгәндә. Җирлектә инде һәр вакытта да кеше бөтенләй бердән дә канәгать була алмый. Шулай булса да инде бүген элекке еллар белән чагыштырганда безнең бит инде хәзер газ бар, юлны ачып торалар, бөтенләй бердә бар дип сөенеп яшәрлек инде. Яшәү һәм көнкүреш алып бару өчен җирлектә мөмкинлекләр әз түгел. Ихаталарда күпләп мал тотучылар да байтак. Август агрофирмасы бик күпләрне эшли иткән. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. COVID-19 чигенергә ашыкмый, кышкы чор айруча киеренке. Сезонлы грипп та бар бит әле. Шуның өстенә терлекләр арасында да шир таралды ди табиблар. Райондагы вазгыять турында санитар-эпидемиологик комиссия утырышында сөйләштеләр. Коронавируска бәйле вазгыять киеренке, әмма әлегә тутырыклы. Соңгы арада COVID-19 авыруын йоктыручылар саны кимегән. Балалар арасында да авыручылар күп түгел. Бүгенге көндә стационарный лечениедә 10 кеше ята, амбулаторный лечениедә 9 кеше ята. Йөри безгә кайтты 3500 экспресс-тест яңа коронавирусный инфекцияга каршы температура җиткән больнойларның һәрберсеннән шул экспресс-тест үткәрәбез, и больницага ятучыларның һәрберсеннән үткәрәбез. Әмма табиблар коронавирусның омикрон штаммы белән куркыта. Аның симптомнары баш һәм тамак авырту, төшкерү, тымау һәм хәлсезлек. Коронавируска каршы вакцинацияләнүчеләр авыруны җиңелрәк кичерәчәк. Кисәтү чаралары гриппныкыннан айрылмый. Грипп вакытыдагы шуңа күрә сакланыр өчен күбрәк свежий һавада булырга кирәк. Лимонлы чәйләр, имбирлы чәйләр инде саклану чаралары, и кеше күп булган җирдә маскалар киеп йөрергә. Райондагы эпидемиологик вазгыятькә тагын бер куркыныч яны. Ветеринарлар маллар арасында яшүр һәм нодуляр дерматит таралуы турында кисәтә. Авырулар күрше регионнарда ачыкланган. Безнең республиканың үзенең тирлеге, аның чиста. Күбрәк менә шушы авыл җирлек башлыклары белән шушы безнең тирлек сатучылар белән без тыгыз элемтәдә торырга тиеш булабыз. Алар безгә инде авырулы булган, чиста булмаган өлкәләрдән тирлек алып кайтмаска тиеш. Тирлекләрне һәрберсенең учетын алу һәм инде вакцинация ясау. Моннан тыш Тамьянда шәхси хуҗалыкта кытыру авыруы да чыккан. Авыру эттә табылган, аңа чирне ихатага кергән төлке бүләк иткән. Установлено бешенство у собаки. Бешенство – это вирусное заболевание с признаком поражения центральной нервной системы. Болеют дикие домашние сельскохозяйственные животные. Также болеет человек. Ветеринарлар мал тотучылардан уяу булуны сорый. Терлекләрдә үзгәрешләр булганда кичекмәстән ветеринария берләшмәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Читтән терлекләр сатып алуда әлегә тыела. Римма Авзалова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мәктәп укучылары арасында брейн-ринг уеннарын үткәрү матур традицияга әйләнде. Бәйге балаларның белем дәрәҗәсен һәм кызыксынуларын арттыру максатында оештырыла. Әлеге чараны укучылар көтеп ала, ничек кенә булмасын, ярышлар эрудицияны үстерергә ярдәм итә һәм белем дәрәҗәсен дә күрсәтә. 2022 ел Татарстанда цифрлаштыру елы дип игълан ителде. Россиядә быел мәдәни мирас елы. Брейн-ринг уеннары да шуны истә тотып оештырылды. Шул ук вакытта Россия, Татарстан һәм район тарихына кагылышлы сораулар да яңгырады. Бәйгедә районның төп мәктәпләреннән 6 команда катнашты. Biz bu Brain-Ring соревнованиесендә инде 3нче ел катнашабыз. Безгә бу уен бик нык ошый. Сорауларны бездән алдан җибәрәләр, кайберләрен 30%. Аннан соң без әзерләнәбез. Сораулар мөслим турында, Татарстан турында, быел инде яңа сораулар, ил флаглары, мәкаләләр, шагыйрьләрнең шигырьләре һәм шагыйрьләрне белү, белемебезне тикшерә торган бәйге. Үзебезне көчле дип уйлыйм инде. Аларда көчле, ләкин без мәктәптә гел әзерләнеп, бар әйберне дә интернеттан карап әзерләнгәнгә күрә үзебезне көчле дип уйлыйм инде. Сорауларга
Bilgenlerine bir alabız indi. Bilmәгәннәр дә бармы? Bilmegenleri de var, lakin iske düşürge tırışabız. Бәйгедә Марибүләр мәктәбе беренче урынны алды, Баланлы икенче, Әмәкәй мәктәбе өченче урынга чыкты. Уенның иң актив укучылары да билгеләнде. Алар Марибүләр мәктәбеннән Зәринә Мирсалихова һәм Салавыз Муханнан Артур Шәвәлиев. Җиңүче командаларга мактау грамоталары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Без инде үзебезнең Татарстан буенча, Россия буенча һәм үткән елга, быелгы елга даталарны истә тотып һәм елның нәрсәгә багышланганына туры китереп бирергә тырышабыз сорауларны. Безнең максатыбыз бу балаларда бөтен юнәлештә дә кызыксынуларын арттыру һәм үзләренә киләчәктә кирәкле булырдай мәгълүматлар биреп калдыру иде. Бу брейн-рингтың беренче уены иде. Киләсе уен урта мәктәп укучылары арасында узачак. Финал ярышлары февральдә булыр дип көтелә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Театр ул тормыш, театр ул яшәеш. Үзешчән театр коллективлары арасында оештырылучы бәйге быел шулай аталды. Бәйгенең финалистлары бу көннәрдә район мәдәният йортында сәхнә тота. Район үзәгендә яшәүчеләр атна дәвамында бушлай спектакльләр карый. Спектакльләрнең кайберләрен безнең иҗат төркеме тамаша кылды. Башка еллардан айырмалы буларак быел Мөслим тамашачысына 6 әсәр тәкъдим ителде. Спектакльләрнең өчесен халык театрлары әзерләгән. Атналыкка да алар старт бирде. 21 гыйнварда район мәдәният йортында Мәтрәй халык театры чыгыш ясады. Мәтрәйлеләр Айгөл Әхмәтгалиеваның Күз нурларым драматик хикәясен сәхнәләштерде. Бу конкурста районыбызның авылларда эшләүче бөтен мәдәният йорты һәм авыл клублары катнашты. Biz инде бик күп эшләрне барып карадык. 3 әсәр рус телендә килде. Бу Михайловка, Рушшуган һәм Керешуран авылларыннан, һәм Марибүләр авылыннан инде без Мари теленнән килгән спектакльне шулай карадык һәм анализладык. 25 гыйнварда Тугаш мәдәният йортының театр коллективы сәхнә тотты. Коллектив Туфан Миңнуллинның Йөрәк майым комедиясын күрсәтте. Әсәрне сәхнәгә куйган Флора Мәхүбрахманова комедияга үзгәрешләр дә керткән. Менә быел Туфан Миңнуллинның Йөрәк майым исемле комедиясын сайлап алып, шуны үзебезнең авыл халкына тәкъдим иттек һәм инде күрше Сармар районының Нуркәй авылында чыгыш ясап бик җылы кабул иттеләр. Анда да менә үзебезне район күләмендә яхшы дип табып, театрыбызны район сәхнәсенә кую бәхетенә ирештек. Артистларның күпчелеге таныш, сәхнә йолдызлары булмасалар да, аларның һәр кайсы үз өлкәсендә мәгълүм шәхесләр. Үзешчәннәрнең кайсы фельдшер, кайсы укытучы. Җирлек башлыгы Рөстәм Кыяметдиновны да буш калдырмаганнар. Аңа да роль табылган. Мин үзем 20 яшьлек җегет булып уйныйм. Ролем минем холкыма бик туры килеп тора. Бик акыллы чамалырак, шундый шаян җегет инде. Уйнау бик күңелле. Мин инде беренче генә ел уйныйм. Гомеремдә дә уйнаганым юк иде. Безнең инде Тугаш артистлары шул чаклы оста. Инде 15 ел, 20 ел уйнап бергән Тугаш артистлары кырында инде мин дә алардан калмашка тырышам. Мин түбән тавыннан. Радик безне һәр көнне килеп ала, китереп куя. Менә миңа шунысы читтән инде бик оста артист шикелле күрше авылга йөреп спектакльдә катнашу. Һәм инде безнең җитәкчеләребез Флора белән Радикка, аның кызы Венерага бик зур рәхмәт. Алар инде безне көйләп кенә йөртәләр. Спектакльләр гади халыкчан булулары белән җәлеп итә. Тамашачылар сәхнәдәге уенны тында алмый күзәтә. Артистларга кушылып җырлаучылар да, күз яшьләрен сөртүчеләр дә бар. Монда утыра торганнарның үзенең русчалап әйтсәк поклонниклары бар. Чөнки менә бүген залда Мәтрәйлеләр күбесе, мөслимнәр килдек. Һәр кайсын аларның чын ихластан яратабыз, аларның иҗатына сөенәбез. Без инде спектакльләрнең иң беренче аның сайланышына, әсәрнең эчтәлегенә карыйбыз. Аннан соң инде аның образларының ачылышы, артистларның сайтып уйнавы, сәхнә бизәлеше, музыкаль бизәлеш һәм инде артистларның нинди күләмдә уйнауларына карап бәялибез. Сүз уңаеннан Мөслим халык театрында яңа спектакль әзерли. Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәлен мөслимлеләр февраль аенда күрә алачак. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Если вам срочно нужны деньги, а взять их негде, один из способов экстренно поправить дела – это обратиться в микрофинансовую организацию – МФО. В МФО выдают небольшие суммы на короткий срок, под 1-2% в день. Это много, поэтому и погашать нужно очень быстро. Если вы все-таки решитесь на заем, будьте осторожны. Убедитесь, что действительно имеете дело с микрофинансовой организацией, а не с мошенниками. Первым делом проверьте, есть ли выбранная компания в государственном реестре МФО на сайте Банка России. Если нет, перед вами мошенники. Внимательно сверьте данные в договоре и в реестре. Черные кредиторы любят притворяться МФО, выбирая похожее название. Также каждая МФО обязана указать полную стоимость займа в процентах в квадратной рамке в правом верхнем углу на первой странице договора. Обезопасьте себя от мошенников и огромных долгов. Узнайте больше об МФО и финансах в целом на fincult.info. Шул бигрәк яратам. Шуңа эш тамам, шеше, өйдә авырып ятам. Ник салкымны яратмай, мин бит аны яратам. Ник алны ширләтә, аңлый алмыйм, бош ватам. Сәбәбен белгән ди абый, кырымда кабатлый. Әни сүзен тыңламайсың, шуңа күрә ярат.